Әйе, бүгінгі шығарылыш ашау турында булачак. Чөнки ашаган малда өмет бар. Әлеге гыйбарәне ишеткәнегез бар идеме? Бүген аңлатачакмын. Барыгызга да сәлам һәм әйдәгез башлыйк. Иң элек ашыкканда, ягъни ашыйсы килгәндә кулланыла торган гыйбарәләрне карап китик. Беренчесе, эштә бүреләр улый. Нишлисең син? Гафуит. Сәгать төнге 2 бит инде. Эштә бүреләр улый. Йоклап булмый. Шуңа ашарга дип чыккан. Нык ашыкканда кулланыла торган тагын бер гыйбарә эш эшкә ябышты. Бетәмсең бу дәрес юкмы? Шул. Эшкә эш ябышты бугай инде. Буфетка барырга кирәк. О, хәзер тәмамлый бугай. Чыгабыз. Гафуит итегез, бер сорауны бирсәм буламы? Әлеге конструкцияны әйтик менә бу җөмләдә кулланганда Дәвам итәбез һәм инде ашауның үзенә үк күчәбез. Ризыкның тәмле кыяфәте яисә исе турында әйтеп китәсегез килсә, әлеге гыйбарәне куллана аласыз. Авыз сулары килә. Малай, кара. Авыз сулары килә. Кайчан ашыйбыз инде, кадерлем? Хәзер, менә кунаклар килгәч өстәргә куям, ашарсың. Кадерлем, мин сине күрәм. Кунаклар килгәч. Ризыкны ашаган вакытта пешерүчене мактап, сөендерәсегез килсә, былай ди аласыз. Телне йотарлык. Улым, бәлешне нинди итеп пешерергә дисең әле? Вегетарианча булсын әни, ит ашамыйм мин хәзер. Китин, ит ашамагач нәрсә була инде ул? Телне йотарлык булган әни, рәхмәт яусын. Ярар, улым. Булар теге мин алып кайткан соя итедер бит инде. Сой дисеңме? Ни сой тагын? Үзебезнең бузау ите. Ну әни. Инде ашап бетергәннән соң һаман ашыйсы килгән кебек тоелганда, беләсезме нәрсә дип әйтәләр? Тамак туйган, күз туймаган. Шәп булды бу име? Аха. Матурым. Синекенең берсен генә алыйм әле. Җәмилә, син бит үзең миңа зурысы кирәкме, кичкенәсе дә дип әйттең. Тамак туйган инде минем, күз туймаган. Аха. Һәм ниһаять, ахыргы гыйбарә, ягъни әйтем, ашаган малда өмет бар. Аны гадәттә шаяру кебек әйтәләр, мәгънәсе ашыйсың икән, яшисең. Димәк, синдә өмет бар. Улым, Булат. Әйдә, чәй эчәргә чык. Тәмле итеп кабартмалар пешердем сиңа. Рәхмәт сиңа, әле ярты сәгать элек кенә ашаган идек. Әйдә, ашаган малда өмет бар. Әйдә, тагын берне эчәрсең. Чык. Бүгенгә шуның белән тәмамлыйбыз, җәмәгать. Әлеге видеога лайк куярга һәм язылырга онытмагыз. Телне йотарлык итеп ашагыз. Татар ризыклары күбесенчә ит белән, әйе. Әмма әйдәгез әле ешрак вегетариан ризыклар ашыйк. Алар да нык тәмле булалар. Исән имин булыгыз. Мин киттем соя ите белән ризык ашарга.